أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Газиз милләт, әгәр дә халык үз тарихын белмәсә, ул бәхетсез. Әгәр дә үзенең бөек шәхесләрен белмәсә, ул көчсез. Инде бер милләтнең мәдәнияте, дине, сәнгате булмаса, ул рухсыз. Безне бәхетле дә, көчле дә, рухлы да иткән, халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән Болгар хакындагы мәгълүмат безнең җаннарыбызга рәхәт, тәннәребезгә сихәттер. 1100 еллык тарих, ул чал тарих, ул безнең тарих. Бүген без Шәһри Болгар, җиреңне үбеп дидек догалар гәүһәри һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри дип догалар кылмактабыз. Җирнең кагылган саен кубыла, коела ярчыгы. Катламнары арасыннан тарих чыга, татар чыга. Кемдә кайгы, кемдә хәсрәт. Кемдә җанҗал, кемдә ыңгырашулар, кемдә сәбәпсез җәрәхәтләр, кемдә зәһәрле кызыл күзләр. Болгар чорының илаһи сәнгате, канатлы Кыйсаи Йосыф ядкәрен безгә мирас иткән Колгали хәзрәтләре. Безнең тарих сезнең кулда дип бәян итә. Мәгълүмдер ки, иң көчле, иң гадел, рәхимсез һәм усал тәнкыйтьче ул вакыт. Юктыр газаплы, кыен юл, китапның юлы кадәр. Үлмиләр алар, яшиләр, Йосыфлар, Зөләйхалар. Кыйсаи Йосыф китабында татар халкының бөтен рухы чагыла. Ул сабырлык, тыйнаклык, мәхәббәт, батырлык, тугрылык белән үрелгән. Димәк, дөреслектә Тарих гыйлеме халыкның фикерен ача, явыз халыклардан саклану юлларын күрсәтә. Һәм дә бу дөньяның михнәте дә мәңге тормас, шулай ук рәхәте дә һәрчак булмас, дип хәбәр итә. Аллаһы әкбәр! Аллаһы әкбәр! Лә илаһа илляллаһ! Бу җәһәттән каберлек әһелләре ниләр сөйли? Борынгы заманнар, алар да менә шулай безнең кебек сулыш алып йөриләр иде җир йөзендә. Алар да бу тормышка һәм дөньяга бәйле иделәр. Кайберәүләренең исемнәре күпләрне уйландырырлык кадәр мөһим иде. Берәүләре бай иде, берәүләре гайрәтле иде. Бер кояш белән җылындылар, бер яңгыр белән туендылар, бер һаваны суладылар. Манаралар, бакчалар, плотиналар, күркәм биналар төзеделәр. Һәр нәрсә һич бетмәячәк кебек иде. Бер көн, көтмәгәндә, кинәт тәкъдир килде башларына. Әҗәл якасыннан тотты аларның. Кемнедер эш өстендә, кемнедер йоклаганда, кемнедер күңел ачканда, кемнедер каты тетрәнгәндә. Бик күпләре артларында бер эз дә калдырмыйча үтте дөньядан. Бер өлешеннән. ташлар калды. Кемнекедер җир өстендә, кемнекедер җир астында. Әле дә аларны хәтерләп җырлыйдыр бу ташлар. Күрдем, укыдым да, йөрәгемә кадалды бер ук. Күзләрем дөньяга килеп кичмешләрне күреп, колакларым ишетте хакыйкатьнең авазын. Бавырыма эләккән кармак тартыла бит кабат-кабат, кальбемне кыра-кыра. Бу җыр монда бетмәс. Хакның хак булганын теләсәң, хак булмаган юк булсын, диләр алар. Күңелендә үч йөреткән милләт бәхетле булып яши алмас. Нәфрәт итми. Бу тарихта тәкъдир кулы белән һәр халыкның җиңгәне дә бар, җиңелгәне дә. Тәкъва милләтләр җиде мәртәбә егылса да, янә торып басар. Явызлар исә егылган җирләрендәге афәттән һәлак булырлар. Ягез әле, Идел Болгарның диңгезенә чумып, күп итеп энҗеләр алыйк гамәл өчен. Барысын да күңелгә салыйк. Шәһри Болгар. Мин үзем дә белмим, ни өчендер бу җаныма көн дә син кирәк. Һәр күзәнәгемнең куәтен иҗади кабындырган ерак бабаларыма мәдхия язам, данлыйм. Син фикер кадәр гүзәл дип, синең илаһыңа саҗдә кылам. Синдәге хак тарихны үз тарихым дип таныйм. Әнә шулай. Идел суым ага торсын, Зәмзәм белән Кәүсәр булсын. Шәһри Болгар, күңелем солтаны. Җиләс җилләреңдә ерак әнкәмнең догасы бар. Шадра гөмбәзләргә сыенганнар, нечкә каләм, каләм манаралар. Шәһри Болгар, җиреңне үбеп, дидек догалар гәүһәри, һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Халкыбызның авыз җәүһәрләрендә кан җыелып таш булмас, кол җыелып баш булмас дигәннәр. Димәк, күрә белгәннәргә инде таң ата. Шәһри Болгар калабыз таш кала, күп калага баш кала. Я Раббым, мөкәммәлдер кылган эшләрең синең, хикмәтенә акылы җитмәс һич кемнең. Бу фазыйләт вә зәфәр хакына ягез әле шөкер итик, я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы.